Hayırlı gün, hürmetli milletvekiler, исәнмесез. Sizin için efirde Qabatdan Çişme tapşırığı. Bugün anı biz operator Ahmet Medarisov hem anın avtor alып baruvchi Rami Safin әзірледік. Шулай итеп tapşırığımızı başlayız. Россия төбәкләре арасында беренчеләрдән булып, безнең Ульяновск өлкәсендә тәүге тапкыр татар азаны төбәк-ара конкурс узды. Илебез төбәкләреннән килгән төрле яшьтәге азанчылар бәйгенең төп бүлеге Умра хаҗына юллама алу өчен ярыштылар. Азан әйтү бәйгесе башланыр алдыннан ислам дине тарихы, татар азаны һәм аны әйтү кагыйдәләре хакында түгәрәк стель янында кызыклы сөйләшү дә булды. Анда яңгыраган кайбер фикерләр һәм яңа конкурста катнашучылар турында безнең репортаж. Бүтән Россия күләмендә узучы әлеге бәйге өлкәбезнең Иске-Майна районында урнашкан Болгар заставасы тарихи-мәдәни комплексында оештырылуы очраклы түгел. Әлеге җирләр кайчандыр борынгы Болгар дәүләтенә кергән. Моннан берничә ел элек төбәкнең танылган эшмәкәре Руслан Гайнетдинов берничә гектардагы мәйданны алып, Идел елгасы буенда менә шундый Болгар дәүләте шәһәрчеген төзеде. Бүгенге азанчылар ярышын уздыру да аның тәкъдиме. Үзем намазга башкат тотындым азаннарына кергән. Азан ничек ул бит моңлы, ничек рухыннан чыга торган, тыңлый торган, без чит илләрдә йөри торган вакытларда, Египетларда, Туркиядә нинди матур азаннар. Үзебезнеке беркем дә ишеткән юк. Авылларда бабайлар берсәк кенә теге ничектер үзенчә азанны ясыйлар. Моны матур шундый моңлы аны ишеткән юк. И берничә кат Болгар радиосындамы или Тәртип радиосында шундый татар макам белән азан шуның кадәр матур безнең татар макамы белән ишеткәч, Расул хәзрәт белән киңәштек и шундый фикер килгән иде, бер шундый Россиядә беренче конкурс ясалган. Илебезнең төрле төбәкләреннән килгән азанчылар конкурска әзерләнеп, кем әйтмешли тавышларын чарлаганда комплексның мәҗлесләр залында Идел буенда ислам динен кабул итү, безнең климат зонасында татарча азан әйтүнең тәртибе хакында кызыклы сөйләшү булды. Гарәп мәкаме бик матур, ләкин без аны башкара да, без аны хәтта ишетеп тә бетерә алмыйбыз, чөнки кешенең ишетү һәм ишеткәнне яңгырату сәләте ул аның яши торган климатик зонасына бәйле. Безгә Аллаһ Тәала бу мөмкинлекләрне, тавыш мөмкинлекләрен башка төрле итеп салган. Гарәпләр шикелле без бик ничек кенә тырышсак та азан әйтә алмаячакбыз. Бу төрле башка төрле тавыш системасы. Без алайтып ул безгә бирелә торган бер Аллаһ Тәала безне шушы климатик зонада тудырган, без шушы климатик зонага муафик рәвештә генә азаныбызны әйтеп, менә шушы безнең азаныбызның үз матурлыгы бар. Беренче карашка Идел буенда гомер итүче гади татар, бәлки азанның татарча яисә көнчыгыш әйтелешендә яңгыравына игътибар да итми торгандыр. Әмма белгечләр аның яңгыравында аермалыклар кулакны ярып керә дигән фикердә. Безнең азанны ишеткән кеше юк. Аллаха шекер, вот есть марсельлар, есть рухимон, которые потихоньку это делают. Есть хазратлар, которые это тоже показывают и много белян передают, как безнең бабайлар это делали, но не просто вот, скажем так, в деревенском стиле, а как это мы привыкли слушать красиво, но только красиво читилдән. А үзебезнеке юк. Кур'ан аханнары азан ул бер кашанда тынмады. Ниндигенә авыр вакытларда да ул саклана калды, ул яшәде һәм әлхәмдүлиллаһ бүгенге көндә менә бирегә дә килеп җитте икән, аның әсәре бар икәнен беләбез. Инде менә бүгенге татар азанының нигезендә ул нәрсә ята дисәк, аның кыйммәтләрен без искә алсак, үзебезнең халкыбыз ул дөнья күләм таныла алган, күрсәтә алган, үзенең макамы белән Kur'an makamı bilen bulsun, azan makamı bilen bulsun, onlar halk bularak tanıta alganlar dünyaya. Elhamdülillah mene biz indi Tataristan jirliginde bizden çok güne hazretlerimiz biriga kildi iken biz özümüz şahsen medresebizde de şu Tatar azanına iktibar etip derslerini alıp baratırgan ustazlar mene biride oturalar. Allah'ın rahmeti bulsun. Yaşarın batırın түгел, şundan da bugün meçlerimizin baytağında azanını kimning tavışı güçlürek şol aytı. Süzde yok. Ayrıca avullarda elige azan aytuşini saylav mümkünlüğü de yok bit. Şolay da kamillikке umtolarga kerek. Kaçansın hayya alas salah deyip çakrasın, kiligiz namazga deyip
Вот ул вакытта да булса, мыңда булса, ул вакытта кешенең йөрәгенә керә. Матур итеп моңлы тавышлы азанчыларны әзерләү максатыннан Казанның ислам дине кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге мәдрәсәсе берничә ел элек махсус азан мәктәбе дә ачып җибәргән. Азанның бөтенләнең ул тәҗвид хөкемнәренә корылган илем икәнен дә беләбез. Ул инде мәдрәсәләрдә ул әлбәттә укытыла, ул әйтелеп барса, хәзер инде махсус менә безнең ислам динен кабул итгән 1000 ел исемендәге мәдрәсәдә шуның каршында ул азан мәктәбе дигән төркем оешты икән. Анда инде менә шушы безнең азан әйтә беләүчеләр, шул ук вакытта профессионал шушы гыйлемгә бәйле шәхесләребез гыйлем бирәләр. Шул ук шәкертләр алда төрле бәйгеләргә хәтлек шушы дәресне үтәләр. Алар инде бөтен теге сулыш алулары, хәрефләрнең һәрберсе, чөнки һәрбер хәрефнең бит монда үзенең исеме бар, фамилиясе бар дигәндәй, аны бу хәрефне чыгару тәртипләрен, бөтен усулларын күрсәтеп, шушы дәресләр алып барыла. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ. Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ. 6 ел элек Татарстанның халык артистлары Марсель Вагизов, Марат Галимов һәм Марсель Әхмәдуллин бергә җыелып киңәшәләрдә ислам дине белгечләреннән хәер фатиха алып, рухи моң дигән иҗат берләшмәсе оештыралар. Алар хәзер Казанда, Татарстан районнарына түгел, илебезнең байтак төбәкләрендә һәр төрле дини чараларда, ифтар мәҗлесләрендә чыгыш ясыйлар. İnandım ben Allah'a, Allah'ın varlığına, Allah'ın birliğine, birdir ilahım benim. Allah'ım özümsen, her narsani bor etgan, har kimga rizq bergan, birdir ilahim benim. Ульяновск өлкәсе мөфтиенең яшьләр белән эшләү буенча урынбасары Рәсүл Хаҗи Фәткулов белдергәнчә, Ульяновск өлкәсе мәчетләрендә дә матур итеп татар моңы белән азан әйтүчеләр әле бармак белән генә санарлык. Һәр бер мәчетебездә муазинчыларыбыз бар, азанчыларыбыз бар. Но һәр бер мәчеттә безнең татар азаныбыз юк. Шуңа күрә бик тә мөһим бүгенге вакытта безнең Ульяновск өлкәсендә 150-гә якын мәчетләребез бөтенесендә татар азаны булса, шәп иттереп булыр иншалла, һәм дә иншалла мөтләнәбез, что бу беренче безнең конкурсыбыз узу белән иншалла бетмәс, иншалла рахман, бөтен азанчыларыбыз безнең чын татар азан әйтсәләр, иншалла рахман, без үзебезнең рухи моңны күтәреп, иншалла матур гына әйттереп, бабайларыбызның элек-электән калган безнең матур татар азаннарыбызны яңгыртып, бөтен үләнгә алып матур итеп азанчы әтерләр иншалла. Болгар заставасы тарихи мәдәният комплексы мәчете манарасыннан Татарстанның байтак радиоларынан азан әйтүче, Татарстан Республикасының халык артисты Марсель Вагизов тарафыннан Идел буйлап азан яңгырый. Аллаһу акбар. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله.
Менә конкурсның башлануын белдереп, борынгы Болгар җирлегендә матур татар азаны яңгырый. Оештыручылар игълан иткәнчә, беренче тапкыр узучы Бөтен Россия азанчылары бәйгесенең беренче турында илебезнең дистәләгән төбәгеннән 127 кеше катнашкан. Шуларның 12се финалга чыккан. Алар бүген 2 номинациядә ярыша. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Татар азаны белән көнчыгыш азаны арасындагы аермалыкларны ишетү өчен оештыручылар Суриядән килеп, Ульяновскида укучы студентны да чакырганнар. أشهد أن لا إله إلا الله. Татарстанның Мамадыш районыннан килгән 16 яшьлек Ильяс Салахов 2 елдан бирле туган авылы мәчетендә азан әйтә. Минем әтиәнием үзләре чәйтергә инде. Дини кешеләр шулай әйтсәм дә була. Вот, алардан күреп, алардан карап, үзем изучать итеп, интернет источниклардан изучать итеп, шуннан ошап китте дә, шуннан азан өйрәнә башладым. Азанны мин үзем шул Рухимон программасын миңа әби әйтте, Рухимон программасы бар дип. Бәлки миңа ул җанда 15 яшь иде. 15 яшь булганлыктан мин анда катнаша алмыйдым. Яки минем үземнең желанием зур булгач, шул программадан тыш мин үзем анда катнаштым, азан өйрәндем. Хәзер мин Түбән Ушма Мамадыш районының мәчетендә азан әйтәм. Казан шәһәренә килгән 9-нчы сыйныф укучысы Рөстәм Хәсәнов та дини тәрбияне гаиләдә алган. Мин инде кичкенәдән үк абыемның азан әйтүе, намазлар укуын күреп үстем. Һәм инде миңа ул ничектер ошап китте дә, миңа абыем азан әйтергә өйрәтте, намаз укырга, ничек дип әйтим, диннең иң төп сабакларын өйрәтте миңа. Һәм инде әлхәмдүлиллаһ бүгенге көндә 5 тапкыр намазымны укыйм, азан әйтәм. Әлбәттә инде тәрбия иң беренче чиратта гаиләдән. Бала гаиләдә барлык әйберне күреп, өйрәнеп үсә. Менә Рөстәмдәген абысыннан күреп, абыйсы инде бер туган абыйсы быел менә Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлады. Хаҗга барып кайтты 25 яшьлек олы абыйсы инде. Шуннан күреп, өйрәнеп, дингә кирип китте. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
Мордовия Республикасының Белозерия авылында 8 мәчет эшләп тора. Әлеге авылдан бәйгегә килгән 34 яшьлек Раил Хабибуллин авылыбызда азанчылар байтак, шуңа күрә азанны чиратлашып әйтәбез ди. Мондый зур конкурста мин беренче тапкыр бар бераз волнением да бар иде инде. Ничек татарча үз милләт ниемнән үз милләт макамы белән инде әйрәнде, мин тыңлый идем. Ошый мин авыл азан мен аны тыңлыйм, башымда сеңдереп калдым да вот килдем. Мин беләм инде ул макамны әйтә беләм, мәтәм җыенып кирәгендә килеп әйтергә, үз республикабызны булай күрсәтергә. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن محمد رسول الله. 2 сәгатькә якын барган озанчылар бәйгесенең жюри әгъзасы, бик күп конкурсларны күргән Татарстанның халык артисты Мингал Агагалиев бүгенге бәйгедә катнашучылар чыгышыннан мин бик канагать калдым ди. Шаккатарлык бер 2 ел эчендә шул кадәр яхшы тавышлар чыга һәм бөтен милләтләрнең күңеленә җылылык бирә торган аваз туа башлады. Бу озан дигән әйбер ул нинди телдә татар телендә әйтелсә дә бөтен дөнья халкының күңеленә җылылык бирә торган юнәлешкә бара. Димәк, менә бу Татарстанда гына түгел, башка Россиянең бүтән өлкәләрендә дә шулай күтәрелүе, бөтен дәүләтнең уңышы, киләчәккә, бөтен дөньяның матурлыгы өчен, бөтен Россиянең башка бөтен илләргә дә үрнәк булып, бөтен ислам дөньясы белән Татарстанның бергә булуы, ул безнең киләчәгебез. Беренче тапкыр узучы бәйгедә катнашучылар бу көнне берничә тапкыр зур дулкынлану кичергәндер. Беренчесе чыгыш ясаганда булса, икенчесе җиңүчеләрне игълан иткәндә. Бөтен Россия татар азаны 2025 бәйгесенең җиңүчесе Мөхәммәд Фасахов. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Конкурсның гран-при иясе Мөхәммәд Фасахов Казан энергетика университетының 2нче курс студенты. Аңа бүләккә умра хаҗына юллама бүләк ителде. Җиңәргә, конечно, теге не рассчитывал дигәндә инде, не ожидал. Вообще не ожидал. Елап та җибәрдең бугай. Субханалла, вообще бик не ожидал. Көтмәгәндә шундый зур бүләк, субханалла, бик шат. Бик шат. Алхамдулилlah. Менә Азанны кая әйтәсең син Азанны Казанда? Азанны кичкенәдән үк инде теге мәчетләрдә, төрле сырлар иде. Дәватимдә Хәмид хәзрәтендә. Анда мәчетләрдә кичкенәдән үк азаннар әйтәм иде. Мөхәммәд сүзләренә караганда, бу аның тормыштагы беренче җиңүе. Алдагы елларда да шундый җиңүләр күп булсын. Кадерле дуслар, шуның белән сезнең өчен әзерләнгән чишмә тапшыруының чираттагысы да азагына якынлашты. Сезнең гаиләләрегезгә бәхет, үзегезгә сәламәтлек, дөньяларга иминлек, илебезгә тынычлык теләп, эфир дулкыннарында кабат очрашканга кадәр хушлашабыз.